Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bana muhterem cemaat bir Müslüman kişisi miyasara yazgan. Selamu aleyküm hazret. Kişi öyle anı jirlerge kirek. Bütün kişi de bay bulmayı mümkünlüğüne karab jirliler. Ebit meyit istinde şundu sözler iştesin. Yirek erni. İrlerine iç kişi yuva. Hatın kızlan dörtev yuvalar. Dörtte çatır tutarlar. Gür avazı çabutçu, lehet kalıcılar 6 kişi, lehetke taşırıcı 3 kişi, lehetke indirici 3 kişi, yok çıkargaç, cinaza aslında yürüler barısına da bişer yıl son silgi koyarlar kuşarlar, iyi silgi koyarlar kuşarlar. Ol bitinde mümkünlüğüne karab koyargadır. Su yasalıcı, su birip tahtarıcı, kiyimlerin yoğucu, hem başkalar. Bik köp sana bitirip olmay. Шул темага группа кереп, аңлатып үтсәгез иде, Аллаһы рәхмәте яусын дигән. Менә бит җәмәгать. Менә мөселманнарны без имамнар, дин әһелләре нинди хәлгә калдырдык? Динне ничек күрсәттек без аларга? Буның өчен без җавап бирәчәкбез. Менә бу мөселман кардәшебез язган сорау биргән сорауда бөтен нәрсәләр әлбәттә менә бүгенгә чын барлык бит безнең җирлектә бар улар. Әмма ләкин берсе дә була дингә туры килми. Менә әле генә кем артыннан барга дидек бит, сорап килде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям артыннан барга. Ул ничек булган? Шул вакытта мәйет үлгәч ничек булган ул? Ул бит менә булар өчен берсе өчен дә акча алмаган, акча сорамаган, акча куймаган, таксы куймаган. Без куйдабыз, һәм куйдырабыз. Һәм битараф булып калабыз. Күрәбез бу хәлләрне. Чыннан да кешеләр инде менә кешесе үлмәсен дип курка торгандыр. Үлсә ничек җирләрмен, кан садакасын табырмын дигәчләр дә бар бит. Менә нинди хәлгә төшердек без халыкны җәмәгать. Моның өчен без соралачакбыз кыямәт көнендә. Булар берсе дә диндә булмаган садакалар җәмәгать. Мәйит авыр хәлдә, булай да кайгылы вакытта без акча талыйбыз алардан. Хуҗаларыннан, мәйит хуҗаларыннан. Юл içinde Allah rızası için yollarga tiyiş. İmamlar anlatırga tiyiş. Yolçularga da anlatırga tiyiş biz. Allah rızası için barıgız. Indi anda şunday namık yasamağız akça bilsinler deyip. Anlatırga tiyiş biz. Gür avul çabulçu da şulay menə hazır күрәбез. Türlü dağalar okup, yenesi mine akça birigiz şu okugan için degen formada uylap çıgarabız. Anda bir нәрсә юк. Бисмилла белән башлыйбыз һәр бер хайрлы эшне. Әне менә күптән түгел генә җирләргә туры килде. Киров зиярәтендә аста. Мәчет зиярат караучы кеше төшкән дә анда мәйет төшергәннән соң тагы нәрсә укып тора анда. Тагы нәрсә уйлап чыгарган. Менә шуның кебекләре безнең яңа садака бирсеннәр дигән мәгънә белән яңа нәрсә уйлап чыгарып торабыз. Без имамнар монарга аңлатырга тиеш җәмәгать. Без сыра алачакбыз. Ләхет коючыларда, казкалчыларда, ләхеткә төшерүчеләрдә, ләхеткә индерүчеләргә дә бер нинди Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Менә җәмәгать шуның өчен игътибарлы булыгыз. Һәр беребез үзебезнең җирлегебездә, үзебезнең авыл мәхәлләләребездә biz sıralacak kişilerimiz kıyamet gününde. İmam bulduk mu? Büyük itibarlı bulduk. Torunu halkına ettik. Halkını talamayık, halkka iretmeyik yalgan dinini. Bu yalgan din. Bunlar uylap çıkarırlar. Halk şunun için meçkeye kilmeyi. Halk şunun için namazga basmayı. Meçkillerimiz boş. Biz akça istilenip, akça uylap çıkarıp, akça işler uylap çıkarıp yeriyiz biz. Bu toru sözler. Yere gerni, çından da yere gerni. Muhterem cemaat, uyav bulayık, din bilen oynamayık, din bilen kesip itmeyik. Din ol gibedet. Din ol gibedet. Mene halık ağına bala, sadakasını birendi şul vakitta da yanda mullakız kilerdi, yolsuz kilerdi, mene şul din deyip ağına bala. Onlar tagali meclisler koyabız. Meclisler kişi bulduramam o meclisine eştirga, jirga yok mu? Mecliske barıp aşarga, kaygılı yurtta anlasının akçasını birsin olası bizge. Mene bula birisi de dinde yok bir cemaat. Bunun için biz sıralaşabız kıyamet gününde. Allah saklasın. Allah Teala saklasın bizni imamlar
тамугыннан, җәһәннәменнән. Эй, Алла сакласын. Элеккеләр әйтә иде, муллалар тамугыннан Аллаһ Тәгалә безне ерак кылса иде. Менә муллалар тамугы шул була инде. Ясалма дин ясап изеп, менә шуңа кәсеп итүчеләр. Әйе. Аллаһ Тәгалә разый булса сүзеннән, җәмәгать, менә мин инде йөрәгем сөйләгән сүзләрем булар. Сез имамнар группасы, менә без имамнар группасындабыз. Монарга уяу булыйк, аңлатыйк, халыкны талап йөрмик, Алла сакласын.